Россия халыкларының мәдәни мирасы елы кысаларында Акбарс Яңарыш хәйрия фонды Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры белән берлектә мөмкинлекләре чикләнгән балаларның All Inclusive 5-нче Республика театр студияләре фестивален үткәрде. Ныклы гаилә федераль проекты кысаларында Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы да оештыру эшләрендә катнашты. Сәнгатькә тартылып, яшәү ямен күреп, аралашып, үз-үзләренә бикләнмичә, шикле мөмкинлекләрен шиксезләндереп, безгә яшәү үрнәге күрсәтеп, тормыш итүче балалар янында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Кайбер хәрәкәтләрдә генә мөмкинлекләре шикле булса, аларның фантазиялары, аларның дөньяга карашлары, кешеләргә карашлары, аларның михрибанлы булулары, күңелләренең киң булулары йөзләтә мәртәбә артыграк. Башка балалардан мин аларны беренче аерым күрмим. Шуңа күрә бу сабыйлар өчен дә конкурс, фестивальләр үткәрү кирәклеген күптәннән Акбарс хәйрия фонды аңлап ала. Костюмнар тектерү, сәхнә бизәлешен эшләтү, гала концертка кадәр 2 көн мастер-класслар оештыру, Казанда фестиваль кысаларында 3 көн тору һәм ашау-ичү ягында кайгырта алар. Беренче көнендә артистлар аларга сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, ничек итеп сәхнәдә үзләрен иркен тотарга, ничек итеп ашылырга, барлык үзенчәлекләрне, барлык серләрне аларга өйрәтәләр. Инде икенче көн режиссуры белән шөгыльләнү, менә бу фестивальдә гала концертта күрсәтеләсе спектакльләрне менә алар өстендә эшләү була. Кич белән инде балалары Казан театрларындагы спектакльләрне күрү бәхетенә ия. Атказан артистлар менә шулар белән бергә эшләгәч, балалар, аларның әти-әниләре шундый авырту балалар булса да, аларга ышанып, аларга өмет белән карап, ул балалар да Алла бирсә, зур кеше булыр дип уйлыйлар. Бик нык заниматься итәләр. Без уже беренче урыннарны алдык. Всероссийский конкурста шигырь сөйләү буенча. Хәзерге әкияттә уже катнаша. Аның өчен это мөһим, чөнки ул социализация получается. Я мечтаю быть либо артистом, певцом, потому что это мое хобби, либо радиоведущим на каком-нибудь радио, не знаю. Әмінә спектакльдә Коля беренче тапкыр катнаша икән, үзенчә дебют. Ладно, так и быть, пожалуй, в дом, веселее жить вдвоем. Әмінә Могҗиза театр студиясына теләчедән килеп йөрүче Айрат инде сәхнәгә күп тапкыр чыгып, тамашачылар мәхәббәтен яулап өлгергән. Курыкмыйча сәхнәдән үзенең хыяллары турында сөйли безгә. Ел сайын театр коллективларының спектакльләрен карап, аларның иҗатларына бәя бирүче жюри агзалары да балаларның үсешен күрә. Бу фестивальгә чынлап та яратып киләләр. Алар үзләрен күрсәтергә телиләр. Сез бит аларның сәхнәгә чыккачтан күзләренең ничек янып торганнарын үзегез дә күреп торасыз. Алар шушында килеп, үзләренең шушы мөмкинлекләреннән чыгып, зур эшләрен күрсәтә. Менә ул балаларга бик зур бәйрәм бу, елда уза торган зур бәйрәм. Шуңа күрә без кунакчыл хуҗалар булып каршы алабыз инде шуларны. Анда тәрбиячеләрдән тора. Алар материал сайлыйлар, спектакльләр әзерлиләр үзләре инде. Аларга да зур түбәнчелек белән баш иябез. Аларга да зур рәхмәт әйтергә кирәк. Бүген һәрбер баланың әтисе-әнисе менә монда килде. Әтиләрдән, нәниләрдән башка шундый фестивальгә килә дә алмасыйк. Ул балалар белән тәрбиячегә генә узып булмый. Театр аркасында дөнья күрәләр, кешеләр белән аралашалар, үз-үзләрен күрсәтәләр. Сиңа ошымы театрга йөрү? Миңа Шима, а син кем? Тышкан? Мышка? Yes. А ты давно ходишь в театр? Да. Да? Тебе нравится? Да. А кем больше нравится играть? С медведем. Медведем нравится? Да. А покажи, как медведь рычит. Ой, молодец.
Балаларга яшәүгә өмет бирергә тырышкан барча кешеләргә дә бу урында олуг рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки әлеге сабыйларны башка кешеләр арасында тигез хукукларда яшәтү, ул сәламәт җәмгыять тудыруга бер зур адым. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан.